Біз бүгін яңа жыр дәрісіне жиылдық. Түзімсізлік білен күтіп алам шушы жыр дәріслерін. Балалар, әйдәгіз, рәхим итик. Біз сіздің білен бүгін Ғабдулла Тукай сөзлеріне, Жәудәт Фәйзи музыкасы бәйрәм бүгін жырын үйренәбіз. Әйдәгіз, бірінші куплетіні үйренәбіз. Қазір мен сізге жырлап көрсетем. Бар күнеллелік бітін дүнияда бар біргем бүгін, нәрседен бұны... Совет жырында бәйрәм бүгін жыры бәйрәмләрдән тыш демонстрацияларда да яңгыраган. Жәудәт Фәйзи жырлары һәр кемгә якын, аларны башкару җиңел, тиз истә кала. Бәйрәм бүгін жыры ул марш темпында. Шул ук вакытта бәйрәм ритмы безне биергә, күңел күтәренке белән хәрәкәтләнергә өндәй. Әйдәгез жырның беренче куплетын җырлыйк. Әзерсезме? Әйдәгез. Ғабдулла Тукайыбызны юкка гына бүйек дип әйтмибез. Ғабдулла Тукайны менә бу коммунистлар фиркасы идеологиясе вакытында дингә каршы булган, атеист итеп күрсәттеләр. Менә аның бәйрәм бүген дигән шигырыда. Инкыйлабка кадәр татарның бәйрәмнәре әллә ни булмаган. Бары тик менә ике бәйрәм, Ураза гаете һәм Корбан гаете. Менә шушы ике дини бәйрәмебез хөрмәтенә халкыбыз аны шул кадәр зурлап бәйрәм иткән. Шын мәгънәсендә ул халкыбызның үз бәйрәме булып әверелгән. Һәм инде әлбәттә Ғабдулла Тукайыбыз менә шушы бәйрәмнең зурлыгын, халкыбыз өчен газизлеген тагын да күрсәтү өчен шушы шигырен иҗат иткән. Нинди генә заманда яшәсәк тә, шыр вазгыятеннән тыш мәгънәле шигырьләр туа. Алар һәр вакытта да урынлы, заман шаукымына бәйләнмәгән. Тукай шигырьләрендә без бәйрәм рухы, күңел күтәренкелеге тоябыз. Балалар, монда сүзләргә игътибар итәргә кирәк, чөнки монда бар иҗекләрне, һәрбер хәрефләрне бөтенсен дә әйтергә кирәк. Әйдәгез, икенче куплетка күчәбез. Ярый әле бәйрәм бүген дигән шигырен язган Тукай. Ярый аңа Жәудәт Фәйзи жыр көй язган име. Яши бит бүгендә. Җырлап та була, сөйләп тә була. Һәр бәйрәмгә дә сөйләргә була. 5нче елгы инкыйлабны ниләр цензурада бетте дип сөенә. Иске еллар тәгә рәхимсезлек име. Цензуралар бетте дип сөенә. Ул Тукайның бик нык янып татар өчен эшләргә заргып торган чагында язылган шигырь. Һәм киләчәккә бик зур өмет белән язылган. Ә хәзер икенче куплетны җырлыйбыз. Балалар, әйдәгез хәзер 3нче куплетка күчәбез. Советлар Союзы чорында җырны хор белән башкару популяр була. Җырларны коллектив белән башкару революцияга кадәр татар мәдәниятендә әле киң яңгыраш алмый. Яңа Совет җәмгыяте төзелеше татар музыкасында башкаруның яңа формаларында тудыра. Жәудәт Фәйзи Татарстан Республикасы җыр һәм бию ансамбле өчен татар хор җыры үрнәкләрен иҗат иткән иң бөек композиторларның берсе. Композитор Жәудәт Фәйзи шушы шигырьне
жыр итеп әверелдерергә булган. Һәм менә бу җыры аның шулай ук Җәүдәт Фәйзинең чын мәгънәсендә халыкчан рухлы композитор икәнлеген күрсәтә. Әнә ничек бит бәйрәм бүген. Җәүдәт Фәйзине шулай ук мин бик яхшы беләм. Аның сөйләгәнен тыңладым мин. Менә тормышның үзендә дә ул гаҗәеп зыялы, гаҗәеп әйтергә мөмкин моңлы бер шәхес иде. Дәресебезне дәвам итеп, 3нче куплетны җырлыйбыз. Әфәрин балалар, хәзер без сезнең белән 4нче куплетка күчәбез. Бу җырны мин бәлки чактан ук өйрәндем. Безне мәктәптә, дәрестә бу җырны өйрәттеләр һәм миңа ул бик якын ул җыр. Без татар җырларга яратабыз. Җәүдәт Фәйзи балалар өчен бик күп матур җырлар язды. Балалар өчен бәйрәм рухы бик якын һәм аны алар бик теләп, бик рәхәтләнеп, шулай башкаралар. Бәйрәм бүген җырың, без бик җиңел өйрәндек. Габдулла Тукайның шигырьләрен мин бик яратам һәм бу җырны яратып өйрәндем. Әйдәгез 4нче куплетны җырлыйк. Бөек шәхесләребез иҗат иткән, чор үзгәрешләрен яктырткан бәйрәм бүген җырын әйдәгез бергәләп җырлыйк.